Uzun ömür, bəxt, şatlıq dileyim. Siz eybat bulsanız, biz de eybat buluruz endi. Hatun kızlarını тоже, barçanızda da kızlar ötüp gitken beyramımızdan тоже kutlayım. Şunday motor bulup kalayık, көңілләрегез bilen bir de korkpaymağız. Her vakitte yaş bulup kalırız. Men hazır бәхет сыры деген bir жырны жырлайм, но Каниф аны уйната алмайм. Кешіріңіз, если что-то не так. Ишеткәнегез бар. Шулай итеп өйрәнәбез ул. Аллаһыма. Ни берәүләр йылаганда, берәүләр көлә икән. Бәхетле булып яшәүнең серләре нидә икән? Нигә Ходай бәхетләрне бер тигез бирмикән? Фәрештәләр йөбиеп, өләшеп йөрмикән? Нигә Ходай бәхетләрне бер тигез бирмикән? Фәрештәләр йөбиеп, өләшеп йөрмикән? Берәүләргә өйеп бирә, кадерен белмәсә дә, берәүләр мәңге таба алмый. Күпмеләр эзләсә дә, нигә Ходай бәхетләрне бер тигез бирмикән? Фәрештәләр йөбиеп, өләшеп йөрмикән? Бәхетле булуның серләрен кайлардан белим икән? Мең яралы күңелләрне нурга тутырсам икән? Нигә Ходай бәхетләрне бер тигез бирмикән? Фәрештәләр өйеп, өләшеп йөрмикән? Безгә Ходай бәхетләрне бер тигез бирсә икән? Фәрештәләр өйеп, өләшеп йөрсә икән? Фәрештәләр өйеп, өләшеп йөрсә икән?